Hayırlı erте, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Президент Россия халкы белән аралашты. Владимир Путин белән турыдан-туры элемтә узды. Эсселектән ничек сакланырга синоптиклар июль аенда да һава торышы нормадан жылырак булыр дип фаразлый. Абитуриентлар өчен урак башлана. Татарстанның югары уку йортларында быел бюджет урыннары артты. Россия президенты Владимир Путин халыктан келген сорауларга жауап берди. Чираттагы турыдан-туры элемтә барышында барлыгы 2 миллионнан артык сорау кабул ителде. Толырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Аралашу өчен булган барлык заманча техник мөмкинлекләрне файдаланды Россия халкы. Әлбәттә, һәр сорау нинди дә булса хәл ителәсе мәсьәлә белән бәйле иде. Халыкны борчыган сорауларның күбесе социаль сәясәт һәм икътисад өлкәсенә карый. Гадиләштереп әйткәндә, кешечә яшәү шартларын булдыру. Әйтик, ни өчен үзебездә җитештерелгән азык-төлекнең бәясе кыйммәт? Бу сорауга төгәллек керсәк, мәсәлән, Татарстан Республикасы үз халкын җирле яшелчәләр белән тәэмин итә. Ә Россия күләмендә алганда илбашы Владимир Путин билгеләп үткәнчә, киштәләрдә яткан һәр товар үзебездә җитештерелгән булмаска да мөмкин. Потому что у нас своей продукции не хватило. Вот в прошлом году мы произвели картошки, например, на 19 с лишним миллионов тонн. В этом году будет примерно 22 миллиона. И, надеюсь, нам хватит с лихвой вот этот миллион, вот его как раз и не хватило. Соңгы араларда төзелеш материаллары кыйммәтләнде. Нәтиҗәдә күчемсез милеккә бәяләр дә артты. Россия президентына да нәкъ менә шушы өлкәгә кагылышлы сораулар күп бирелде. Мәсәлән, кредит яки ипотеканы түли алмаучыларга нишләргә? Был принят закон, и вчера я его подписал, согласно которому не может ниже определенного предела, ниже ПМа, если человек остается с суммой ниже предела, ниже этого предела ПМа, не могут с него сниматься деньги, в том числе и по кредиту. Россия икътисадының торышына соңгы елларда пандемия да тәэсир итте. Үзбикләнү вакытында балаларга дип атап акча күчерелде. Шулай ук түләүләр быел август аенда да була. Ул 6 яше тулган һәрбер балага бирелә. Президент билгеләп үтүенчә, 6 яшьтәгеләр әле укырга кермәсә дә, әлеге акча мәктәпкә әзерләү өчен тотылырга мөмкин. Россия халкын пандемия белән бәйле кызыксындырган сораулар да байтак булды. Хәтта ни өчен президентның вакцина ясатуы җәмәгатьчелеккә күрсәтелмәде дип тә сорадылар. Вакцинация белән бәйле вазгыятькә ачыклык кертү һәм Россия президентының чыгышын шәрехләү өчен Идел буе федераль округының һәм Татарстанның баш онкологы Рөстәм Хәсәновка мөрәҗәгать иттек. Бик яхшы әйтте Владимир Владимирович. Авыртса да кеше, вакцинированный кеше, аның икенче симптомлар җиңелрәк үтә ул. Программа бар, и аны ясарга керек. Монда да шулай. Вакцинация кирәк ул, кирәк әйбер. Аны теге прививочный кампанияга кертергә кирәк, календарьга кертергә кирәк. Хәзер эпидемиологическая ситуация. Вакциналау гына түгел, пандемияны туктатуның төп чарасы буларак, авыручыларны реабилитацияләү системасын булдыруда мөһим дип саный Рөстәм Хәсәнов. Бик шат мин булдым. Аның турында Владимир Владимирович Путин да әйтте, и акча да бирелә дип әйтте моны реабилитациягә. Ул бик әйбәт. Ул кирәкле эш. Традиция буенча торак коммуналь хуҗалык эшкә урнашу, каты көнкүреш калдыкларын эшкәртү, мәктәпләрне ремонтлау мәсьәләләре белән бәйле сораулар да шактый бирелде. Президентның яраткан әкиятен дә белдек, ул колобок булып чыкты. Матур сүзләр мактауларның ахыры әкияттәгечә бетмәсен өчен уяу булырга кирәк. Моны ул регионнар башлыкларына киная буларак та әйтте. Шулай ук әлеге форматтагы турыдан-туры элемтәләрне төбәкләрдә дә үткәрергә кирәклеген ассызыклап, Татарстан тәҗрибәсен искә алды. Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның көн сайын республика халкы белән социаль челтәрләр аша элемтәдә торуын үрнәк итеп куйды. Чыннан да бу рәвешле халык белән аралашу зур әһәмияткә ия дип белдерде президентның чыгышын шәрехләүче эксперт Рәшит Низамов.
Миңа бик яшады, что үзе спутник Ви белән үзенә прививка ясаган, да. Бу менә күп мәсьәләргә менә үзем ясадым. Халыкка менә шул кирәк. Халыкны, допустим, Путин ясады икән үзенә, мин дә барып ясыйм инде. Путиндан да акылрак булырга кирәкме? Вот у халыкка күрә ул бик тә кирәк бер минемчә менә шул бүгенге көннәрдә. Шуңа күрә аны мөһим дип уйлыйм. Но ләкин менә шул безнең төзелеш программаларын дәвам итү ансыда мөһим халык өчен ректор. Но иң беренчесе безнең менә мин нәрсә үземә алдым, безнең илебез көчле. Бер генә сорауда җавапсыз калмаслык итеп эшләргә тырышачакбыз дип искәрткән иде сүз башында президент Владимир Путин. Турыдан-туры элемтә барышында һәркем теләгән сорауына җавап ишетте. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Мәгариф өлкәсендәге кимчелекләрне төбәк укытучылары белән уртага салып сөйләшү бик мөһим. Россия Дәүләт Думасының Милләтләр эшләре комитеты рәисенең беренче урынбасары Илдар Гыйлметдинов шулай дип белдерде. Камал театрында ул татар теле укытучылары белән очрашты. Сөйләшүдә читтә яшәүче татарларга мәгариф өлкәсендә ярдәм итүгә тукталдылар. Илдар Гыйлметдинов китаплар җибәрү, укытучылар өчен курслар оештыру, балаларга тел лагерьлары тәкъдим итәргә кирәк дип саный. Дәүләтнең яңа федераль стандартлары Россия Мәгариф министрлыгында тикшерү этапларын уза. Анда туган телләр мәсьәләсе дә бар. Республикада дәүләт теле буларак туган телне өйрәнү стандарты каралган. Укытучыларга театр актерлары «Хуш авылым» спектаклендә күрсәтте. Игътибар юк. Мин инде моны һәр вакытта теге баргач та шундагы җитәкчеләр белән очрашканда да федераль теге югарылыкта да бу теманы кузгатам. Игътибар кирәк, аңлау кирәк, ярдәм кирәк дип, андаларга кыен дип. Шуңа карамастан, менә безнең бик күп кенә мәктәпләребез эшли, татар мәктәпләре, татар класслары. Шуңа карап укытучылар күбисәнең бездә әзерләп, бездә укыган укытучылар да, Башкортстанның үзендә мисал өчен күп кенә әзерләнгән укытучылар бар. Без һәр вакытта да аларга ярдәм итәргә тиеш. Алар анда үзләренә бирелеп кенә ятырга тиеш түгел. Татарстанның нәрсә әйтсәң дә бурычы читтә яшәгән татарларга мәгариф системасына ярдәм итү. Без моны күрәбез. Андагы китаплар, укыту китаплары белән җибәрү белән дә, менә шушындый чаралар уздырулар белән дә, аларны чакырып яңа төрле методикаларга өйрәтү юнәлешендә дә һәм гомумән читкә чыгып безнең мәгариф министрлыгында төрле укыту семинарлары уздыру программалары бар. Муниципалитетларның эш тәҗрибәсен өйрәнергә һәм аны практикада кулланырга. Ширмешән районында вице-премьер Уасыл Шайхразиев туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы темасына багышланган эшлекле киңәшмә үткәрде. Мәктәпләрдә телләрне укыту, балалар бакчаларында милли тәрбия бирү, районнар һәм автономияләрнең милли республикалар белән турыдан-туры элемтәләре игътибар үзәгендә булды. Ширмешәннән хәбәрчебез репортажы. Ивашкин авылында чуаш кырып гадәтләрен, традицияләрен һәм мәдәниятен инде берничә гасыр саклыйлар. Элегрәк җырлап биргә, милли аш-су белән сыйланырга ачык һавада җыелсалар, хәзер заманча авыл клубында очрашалар. Техника мы, конечно, не умеем. У нас в Акиреево одна бабушка только умела. Ну, приблизительно вот так вот. Мәдәният йортының үзендә дә тарих сулышы сизелә. Борынгы кием салым, танылган чуаш язучыларның басмалары саклана, китапларга да сорау зур. Өлкән яшьтәгеләрне, халык иҗатына яшьләрнең дә тартылуы сөендерә. Җирле милли ансамбльгә берничә буын вәкиле йөри. Лет 35 точно вот выступают. У нас вот все с конторы все люди там выступали. И сейчас вот традиция идет хорошо. Әкият балалар бакчасында 83 бала татар, рус, чуаш телендә аралаша. Кунаклар белән дә өч телдә исәнләштеләр. Район күп милләтле. Биредә татарлар, руслар, чуашлар, мордвалар яши. Эшлекле киңәшмәдә барлык милләт вәкилләренә балаларны үз телләрендә укыту һәм тәрбияләү мөмкинлеге турында сөйләштеләр. Район буенча 1204 мәктәпкә яшьтәге бала исәпләнә. Шуларның 674 бала бакчаларында мәктәпкә төркемнәргә йөри. Тәрбияләүчеләрнең бакчаларда шушы төркемнәрдә тәрбияләүчеләрнең 47,6% татар, 31,12% руслар, 18,13% чуашлар, мордвалар һәм башка милләт вәкилләре. Барлык сөйләшүләр, докладлар, хезмәтләрне алып барысының барысы да татар телендә, и шушы вакытта 62%.
Бүтән районда моның өчен медаль бирергә була, сезнең районда моның өчен бу эшләп бетерелмәгән эш әле ханда. Барырга кирәк. Şirmişenlerden toş, Lenagorski, Яңа Шишмә, Әлмәт районнары башкарма комитетлары вәкилләре дә үз эшләре турында хисап тотты. Вице-премьер Васил Шәйхразиев, Мәгариф, Мәдәният, Татарстан Халыклар Ассамблеясе һәм Иҗтимагый палата вәкилләрен тагын бер кат милли тәрбия эшендәге юнәлешләрне игътибар белән анализларга чакырды. Мондый очрашуларга Казанда республика көнендә йомгак ясау күздә тотыла. Борис Мөхәммәтов, Дмитрий Торов, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы. Эфирдә Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Авыл хуҗалыгы басуларында яңа проектларны гамәлгә ашыруга кирештеләр. Бүген Татарстанда Агро-Волга масштаблы форумы башлана. Дистәләрчә мәйданда түгәрәк өстәлләр, фәнни конференцияләр, авыл хуҗалыгында заманча казанышлар күргәзмәсе оештырылды. Трактор шоу һөнәри осталык конкурсы да үткәрелә. Буларның барысы да Экспо күргәзмә комплексы территориясендә 3 көн дәвам итә. Мөһим темаларның берсе корылык шартларында уңышны саклап калу. Исегезгә төшерәбез, Татарстанның 38 районында көннәрнең артык эссе торуы һәм чәчүлекләргә куркыныч янау сәбәпле гадәттән тыш хәл режимы кертелде. Татарстанның 44 югары уку йорты абитуриентларны кабул итәргә әзер. Өстәвенә бу җәйдә югары уку йортларында 20 мең бюджет урыны күбрәк була. Документларны бер юлы берничә юнәлешкә тапшырырга мөмкинлек бар. Көндезге кабул итү формасына дистанцион онлайн өстәлә. Абитуриентлар һәм югары уку йортлары вәкилләре белән хәбәрчебез аралашты. Мәдинә Галина документларын Казан вузына тапшыру өчен Удмуртиядан килгән. Хәер, яңа кагыйдәләр буенча абитуриент кирәкле бланкларны өйдә онлайн формада тутыра ала иде. Документларны дөрес итеп бирергә кирәк, ә өйдә нинди дә булса авырлыклар килеп чыгарга мөмкин. Ә монда барысы да шунда ук булышалар, аңлаталар. Мондый мөмкинлектән күпләр файдалана. Алар өчен махсус компьютер сыйныфы оештырылган, ярдәм итәләр. Бер юлы берничә вузга гариза биргән теләүчеләр күп. Өстәвенә хәзер һәр уку йорты абитуриентка 10 белгечлекне тәкъдим итә ала. Чувашиядән Диана Максимова бу яңалыктан тулысынча файдаланган. Казандагы берничә югары уку йортына гаризалар тапшыра. Чтоб шансов больше было. Укырга керү мөмкинлеге зур. Шуның өчен төрле уку йортларын карыйм. Шулай ук шәһәрнең тарихи истәлекле урыннары белән дә танышу мөмкинлеге бар. Шулай да укырга керүчеләрнең күбесе дистанцион рәвештә гариза бирә. Уку йортының электрон сервисы яки дәүләт хезмәтләренең бердәм порталы аша. Шуңа күрә кабул итү комиссияләрендә чиратта юк. Пользуется спросом направление. Гадәттәгечә икътисад һәм менеджмент, лингвистика белән бәйле белгечләргә сорау зур. Медицина юнәлешенә, дәвалау эшенә документлар бирүдә актив бара. Инженерлык белгечләренә карата кызыксыну артуын күзәтәбез. Бирәк тә цифрлы технологияләр белән кызыксыналар. Гуманитар уку йортларынан аермалы буларак техник вузларда кабул итү комиссиясе әгъзалары абитуриентларны көндезге аралашуга чакыра. Чем отличается программная инженерия от Программа инженериясе гамәли математика белән информатикадан нәрсәсе белән аерылып тора. Авиатизелеш, бакалавриат, самолет һәм вертолет төзелеше арасында нинди аермалыклар бар? Безнең консультантлар аша абитуриентлар һәм ата-аналар максималь мәгълүмат ала. Булачак студентларны Татарстанның 44 югары уку йорты кабул итәргә әзер. Аларда быел 20 мең бюджет урыны күбрәк, ә көндезге бүлекләргә кабул итү 7 августка кадәр бара. Вайзилә Батырханова, Инна Данилова, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Кадрлар әзерләү үзәге Лаеш техник икътисад техникумына яңа статус бирелде. Уку йорты авиация сәнәгать өлкәсендә югары квалификацияле хезмәткәрләр әзерләү өчен бөтен ресурсларга ия. Биредә тагын нинди белгечләр әзерлиләр? Тулырак киләсе репортажда. Пассажирлар самолетының тулы үлчәмле авиация двигателе студентлар өчен конструкторга тиң. Ранил Гөлмәдинов һәр детальның урынын белә. Болашыктан уенда үзен авиация өлкәсенә багышларга хыялланган. Әти-әни белән самолетта очкан чакта ук авиациядә эшләргә теләдем. Авиация техника төп һөнәрләрнең берсе дип саныйм. Чөнки безнең эшебез кешеләр иминлегенә бәйле. Егеткә хыялга тәүге адымнарын ясарга Татарстандагы беренче авиация уку үзәгендә ярдәм итәләр. Биредә авиация тармагы хезмәткәрләре укый яки квалификациясын арттыра. Россия буенча шундый 8 белем бирү учреждениесе бар. Якындагылары Мәскәү, Ульяновский, Самара шәһәрләрендә. Уку үзәге базасында төрле дисциплиналар, зур авиация двигательләреннән, самолет конструкцияләреннән алып, пилотсыз очу аппаратлары белән идарә итүгә кадәр өйрәтелә. Алар хәзер халык хуҗалыгының барлык тармакларында диярлек кулланыла.
Профессиональное образование сегодня это... Заманча стандартларга жавап берүүчү кадрлар әзерләү бик мөһим. Аларның республика икътисадының җаваплы тармагында зур җаваплылык тоеп эшләп, һөнәри осталыкларын камилләштерүләре кирәк. Авиация үзәге иң яхшы матди техник база белән тәэмин ителгән. Педагоглар яхшы әзерлек белгечләргә республикада гына түгел, аннан читтә дә ихтыяҗ булыр дип өметләнә. Тулайым алганда, Татарстанда кадрлар 99 һөнәри белем бирү оешмаларында әзерләнә. Сентябрьдән 75 мең студент укый башлый. Фәнис Мөхәммәтов, Александр Шмакин, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Лаеш районы. Гадәттән тыш истелекне күпләр бик авыр кичерә. Синоптиклар июль айында да һава торышы нормадан җылырак булыр дип фаразлый. Җәй шелләсендә озак вакыт кояш астында торуның башка сугу куркынычы да бар. Кызудан ничек сакланырга табиблар нәрсәләр киңәш итә? Бу хакта киләсе язмада. Җәй башыннан Казанда 50 кеше табибларга кояш һәм җылы сугудан зарланып мөрәҗәгать иткән. Югары температура уяулыкны да киметә. Күпләр кызудан саклануның гап-гади кагыйдәләре турында оныта. Эсседә баш киемнәрендә кимиләр. Баш әйләнү, тән терисенең төсе үзгәрү, тирләүдән туктау, күңел булгану, кызу сугуның төп билгеләре шулар. Это бледность кожных покровах, это... Тиренең төсе үзгәрсә, тирләүдән туктасагыз, хәлсезлек сизсәгез, табибларга мөрәҗәгать итегез. Өлкәннәрдә дә, балаларда да шушы билгеләр тагын баш әйләнсә, күңел булганса, булар да эссе сугу билгеләре булырга мөмкин. Йөрәк, кан тамырлары, башка хроник авырулары булган кешеләргә сәламәтлеккә аерым игътибар итәргә кирәк. Любые перепады температуры... Температурны һәм атмосфера басымының кинәт үзгәреп торуы һәр кешегә, бирәк тә авыруга бирешүчән кешеләрнең сәламәтлегенә тискәре йогынты ясый. Һава температурасы югары булганда саклык чараларын күрергә кирәк. Алкогольле эчемлекләр сәламәтлеккә нык зыян сала, организмны сусызландыра. Белгечләр кояшта һәм фитнес залларында күнегүләр үткәрергә киңәш итми. Больше употреблять воды, чистый. Күбрәк чиста, газсыз су эчәргә тырышыгыз. Чәй, кофе, татлы эчемлекләр, сыра эчүне чикләргә кирәк. Тәнгә турыдан-туры кояш нурлары эләккәндә, шулай ук транспортта яки өйдә чакта артык кызу булса, эссе сугарга мөмкин. Кечкенә балаларны аерым контрольдә тотарга, урамда озак йөрүләренә юл куймаска кирәк. Гаилә белән кичен, кояш байгач урамда йөрү файдалы. Айзилә Батырханова, Валентина Васильева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Әгъләм Әгъләм Татарстанның халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмовның иҗаты һәм биографиясенә багышланган шигъри музыкаль спектакль нәкъ шулай атала. Быелгы сезонда Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында соңгы премьера. Халыкчан шагыйрь турындагы Әгъләм шигъри музыкаль спектакле көткән өметләрне аклады. Татар халкы өчен шагыйрьләр зур хөрмәткә ия. Әгъләмов татар поэзиясенең соңгы күренекле вәкилләренең берсе иде. Аның тормышы үзенчәлекле мөдәррисияда. Югалтулар, сызлану, шигърият, мәхәббәт, җыр теллелек, хыяллар, авыру һәм өметләр аша сәяхәте аны заман татар поэзиясендә чын әкә итә ди Туфан Имаметдинов. Безнең музыкада бар, шигырьдә бар, шигырьләрдә алар бию белән дә эшлиләр инде, утта, сценографиядә, костюмда. Без костюмнарны менә мәсәлән 90-нчы елларда Мөдәррис абый яшәгән елларда шул ук модада булган костюмнарны теккән идек, чөнки менә аның яшәгән чорда инде шул чорга кире кайту безнеңчә бик мөһим иде. 2-3 июльдә Мөслим районында федераль авыл сабан туе була. Анда илнең төрле төбәкләреннән 500-дән артык кунак чакырылы. Татарстан радиосының иртәнге турыдан тур эфиры халкыбызның күркәм бәйрәменә багышланды. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе урынбасары Илгиз Халиков быелгы сабан туйларының үзенчәлекләре, милли традицияләрне яңарту үрнәкләре, шулай ук халык санын алуга әзерлек турында сөйләде. Әңгәмә туган телләр елында халыкны милли традицияләрдә тәрбияләү, күренекле даталарны билгеләп үтү, атаклы шәхесләрне искә алу чараларына багышланды. Без дә студия кунагына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Илгиз Илдарович, хәерле иртә. Пандемияга бәйле чикләү шартларында быел гомумән сабан туйлары ничегрәк узды?
Әлбәттә, дөрес әйтәсез, пандемия мәсьәләсе ул барлык өлкәләрдә эз калдырды һәм мәдәният өлкәсе, бигрәк тә менә шул Сабантуй милли бәйрәмебезне уздыру шулай ук үзенең изен калдырды. Аллага шөкер, безнең каты чикләүләр юк. Шулай да шуңа карамастан Роспотребнадзор тарафыннан безнең таләпләр бар, бурычлар куелган ничек уздыру буенча. Шуңа күрә менә шушы таләпләрдән чыгып, безнең чараларыбыз Аллага шөкер уздырыла. Әмма без иң беренче чиратта инде төп игътибарны бирәбез һәр кешенең, һәр катнашчының сәламәтлек мәсьәләсенә. Әлбәттә, без истә тотабыз узган елда инде безнең Сабантуйлар онлайн форматта узды. Бу инде башка чара булмаганлыктан онлайн формат булды. Әмма без беләбез, Сабантуй ул җанлы чара, җанлы бәйрәм. Шуңа күрә ул теге кеше катнашында узарга тиеш, ачык һавада, табигатьтә. Менә бу ел андый мөмкинлекләр бар. Һәм инде менә шушы мөмкинлекләр булсын өчен без менә төп кагыйдәләрне сакларга тиешбез. Шуңа күрә төп басым безнең менә шушы кагыйдәләрне үтәү. Сабантуйларына элеккечә сөлге, башка бүләкләр җыю, милли ашлар әзерләү кебек традицияләрне яңартуга ничек карыйсыз? Урынлы сорау. Менә дөрестән дә ул һәрбер районда, һәрбер авылда, һәрбер җирлектә дип әйтик, үзенең традицияләре бар. Әмма безнең төп максатыбыз ул бердәм татар халкына хас традицияләрнең саклануы. Менә бу юнәлештә бүгенге көндә әлбәттә безгә бигрәк тә яшь буын белән, яшьләр белән агарту, укыту эшләре алып барырга кирәк. Әлбәттә, монда төп бурыч ул безнең мәдәният министрлыгына, районнардагы бүлек, мәдәният бүлеге җитәкчеләренең җилкәсенә, аларның өстенә ята. Монда менә киң кырлы шундый эшчәнлек алып бара кирәк. Һәм инде бу юнәлештә зур адымнар ясалды һәм ясала да. Әйтик, агымдагы елның апрель аенда менә без Сабантуйга багышланган курслар уздырдык. Менә шушы курсларга без бик шундый саллы галимнәребезне чакырдык. Ул инде мәдәният өлкәсеннән, мәгариф өлкәсеннән, сәнгать өлкәсеннән һәм инде Сабантуйына багышланган барлык еллар буенча менә укыту эшләре алып бардык, комментарийлар бирдек. Сораулар күп булды. Менә аның теоретик ягын без өйрәндек. Һәм без инде көтәбез инде менә шуның гамәли үтәлешен авылларда. Менә сөлге җыю булсынмы ул. Чөнки ул ниндидер авылда менә ул үтәлә, кайсындадыр ул ничектер формаль гына карала. Без инде менә аны бер уртак, бер знаменательгә туры китерәбез килә. Сабантуйын ЮНЕСКО оешмасының матди булмаган мирасы исемлегенә кертү турында берничә ел инде сүзләр йөри. Моның үзенең процедур ягы бар. Чөнки ул теге менә теләк булды да, аны шундук тормышка ашырдың түгел. Аны испатларга кирәк, аны расларга кирәк. Аның үз процедуралары бар. Ул инде ЮНЕСКОга мөрәҗәгать итүләр, аны дәлилләү. Мин вакыт буенча ниндидер билгеле конкрет даталарны әйтә алмыйм бүгенге көндә. Тик менә барыбыз да бу эшкә тотынсак яхшы булыр иде. Чөнки ул бер генә кешенең, бер генә ведомствоның, министрлыкның эше түгел. Бу гомумән барлык татар халкының максаты, аның бурычы. Бүгенге көндә бу эшкә менә без яңадан кирешә башладык. Берникадәр ел элек бу эш башланып киткән иде. Әмма кызганычка каршы менә без ниндидер әле мактанырлык нәтиҗәләр турында сөйли алмыйбыз. Әмма шулай да бу юнәлештә эшне туктатмыйбыз һәм киләчәктә менә ЮНЕСКОның материаль булмаган байлык исемлегенә Сабантуйыбызны кертү хыялы белән яшибез. Мөслимдә федераль авыл Сабантуйының үзенчәлекләренә дә тукталсагыз иде. Үзенчәлек дигәндә инде ул төп басым безнең менә үрнәк татар Сабантуйы, татар халкының Сабантуйы ничек булуга. Чөнки монда барлык безнең теге милли уеннар булсынмы, ачабышы, көрәш менә бик җаваплы каралган. Сабантуй мәйданчыгына урнашу урыннары, аның ниндидер таләпләре, менә ул үрнәк буларак төп басымны без эшлибез. Менә килгән делегатлар да күрергә тиеш. Менә үз төбәкләрегезгә кайтып, сез нәкъ менә шулай итеп уздырырга тиешсез. Монда һәрбер детальгә игътибар бирелә. Концерт программасына киликме? Әйтеп үткәнемчә, ул безнең 2 көн дәвам итәчәк. Һәм инде монда әлбәттә сәхнә йолдызлары катнашачак. Сәхнә йолдызлары белән бер рәттән үзешчән ансамбльләр, коллективлар, җырчылар катнашачак. Һәм инде менә шул 2 көнгә сузылу ул менә мөмкинлек бирә һәрберсенә менә шул иҗат коллективларын үзен күрсәтергә. Ул бит үзенә күрә бер профессиональ майданчык, менә үзеңә профессиональ яктан үсү өчен. Һәм инде максат дигәннән әлбәттә менә үзебезнең милли традицияларыбызны яшь буынга җиткерү. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе урынбасары Илгиз Халиков белән әңгәмә карадыгыз.
Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибрахимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка сатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.